Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Сәламәтлек саклау тармагы коронавирусқа сынауны ничек тапшырган? Хезмәтегезне агыныбыз, хезмәтегез авыр. Ходай Тәгалә үзегезгә исәнлек бирсен. Татарстанда ни сәбәпле үлем китемнәр саны арткан? Рәмзилә Гафиятуллина. Сак булыгыз, түбәдән өстегезгә кар име ишелмәсен. Әбиләр, бабайлар җири дигәндәй, шуның өчен сакланырга тырышабыз. Бу ялларда инде 3 кеше зыян күргән. Тулырак Шулпан Касыймова. Фон оешмасы җитәкчеләренә карата суд карарын укый башладылар. Где наши деньги? Алар ни өчен кулга алынган һәм гаепләүче нинди җәза сорый? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Тавыш чыгарган юк. Ни өчен Вознесение һәм Салманчы бистәсендә яшәүчеләр бәхәскә керергә мәҗбүр. Проблеманы Руслан Хысыдинов та өйрәнде. Республиканың сәламәтлек саклау өлкәсе 2020 елда пандемия белән сыналды, әмма сынатмады. Бүген табибларның узган елгы эшләрнегенә сәламәтлек саклау министрлыгы коллегиясендә шундый бәя бирделәр. Утырыш Казанда президент Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Авыруның башлангыч чорын президент Рөстәм Миңнеханов Чернобыль янәшәсендә торучыларның хәле белән чагыштырды. Хәлне тотрыклы итеп саклау өчен көнтен 17 000 табиб көч куя. Ел нәтиҗәләре Рәмзилә Гафиятуллина репортажында. Одна полоска – это антител нет. Коронавирус бармы, юкмы икәнлеген санаулы минутлар эчендә белеп була. Әлеге тестны КФУ галимнәре уйлап тапкан. Аны бүген президентка тәкъдим иттеләр. Мы разработали совместно с ТАИФ и Казанским федеральным университетом тест-систему для определения антител. Президент эшләмәнең гаять зур әһәмияткә ия булуын әйтә. Аны куллану мөмкинлеген министрга өйрәнергә кушты. Коронавируска каршы 2 вакцина прототипында шулай ук безнең галимнәр эшләгән. Социаль җаваплы бизнес белән берлектә. Наш центр был создан. КФУдагы әлеге фәнни үзәк ТАИФ ярдәме белән оешты. Безнең тикшеренүләр өчен кирәкле акчаны Руслан Альбертулла Шихабетдинов һәм оешма акционерлары бирә. Можно делать все манипуляции без защиты самого персонала. Менә бу капсула исә авыр хәлдәге пациентларны Казанга китергәндә кулланыла. Аның ярдәмендә 3 дистә кешене исән-имин РКБга күчергәннәр. Летчик киене алмый, врачлар киенсә дә, инде капсула эчендә авыру бөтен кирәкле интенсив җиһазлары куелган. Инде җиңел хәлдәге авыруларга волонтерлар ярдәм күрсәтергә әзер. Гыйнвар аенда гына 7,5 кешегә даруны өенә китереп биргәннәр. Ковид һаман безнең тормышны ничек үзгәртүе турында утырышта сөйләделәр. Как будто мы рядом с Чернобылем стояли. Ну, на самом деле, это серьезная угроза, но сегодня вот медицинские работники спокойно работают. Яңа дошман шактый мәкерле булып чыкты. Аны давалау буенча методик тәкъдимнәр 11 ай эчендә 1 дистәгә төрләнә. Госпитальләрдә ятаклар саны 2 тапкыр арттырыла. Йогышлы авырулар өчен 100 көн эчендә яңа хастаханә салып чыктылар. Әмма бөтен көчне коронавирус белән көрәшкә юнәлтү аркасында башка авыруларга игътибар кими. Планлы ярдәм азая, диспансеризация туктала. Нәтиҗәдә үлем китемнәр арткан. После снижения за последние 10 лет показателей смертности мы вновь вернулись к результатам 2003 года. Гәрчә Идел буе төбәгендә республикада хәл иң яхшысы дип бәяләнсә дә, уйланырга нигез бар. Туучылар саны кимегән, гомер озынлыгы 2 елга кыскарган. Хезмәт яшендәгеләр Әтнә, Әлки, Кайбыш, Арча, Күкмара, Тәтеш, Азнакайда аеруча күп кырыла диләр. Өйдә җан тәслим кылучылар саны медицина ярдәменең сыйфаты түбән булу хакында сөйли. Отдельно хочу остановиться на показателях смертности на дому. Өйдә үлем китемнәренең күп булуы беренчел звеноның тиешенчә эшләмәве, стационар ярдәмнең үтемле булмавы сәбәпле килеп чыга. Азнакай, Ютазы, Мөслим, Арча, Тәтеш районындагы күрсәткечләр бернинди кысаларга да сыймый. Баш табиблардан шәхсән аңлатма көтәм. Ә менә яманчы авыруларыннан дөнья куючылар саны киресенчә кимегән. Үлүчеләр саны күрсәткече 2024 елга 17,3% кадәр төшәргә тиеш. Ул хәзерге 13-23%-ны тәшкил итә. Хәлне уңай якка үзгәртергә яңа ачылган онкология диспансерлары ярдәм итәр дигән өмет бар. Шушындый ук үзәк балалар өчен дә төзелә. Министр аны 1 июньгә ачу бурычын куйды. Башлангыч чорында табылган онкологик авыруларның саны 61,5%. Бу зеленый зонада тора.
Илкүләм проектта билгеләгән максатчан күрсәткечләрнең берсе генә үтәлмәгән. Ул да булса инсульттан үлүчләрнең күплеге. Димәк, бу юнәлешкә игътибарны юнәлтү кирәк. Киләсе елдан беренчел звеноны яңарту буенча күләмле эш башланып китә. Әмма кайбер районнарда кадрларга кытлык. Президент хәл итәргә кушты. Диспансерлаштыруны көчәйтү шарт. 715 мең кешене кулачларга исәп. Алайда төп бурыч вакциналаштыру. Шунсыз замана зәхмәтен җиңү икеле. 2020 ел куйган яңа сынауларга карамастан сәламәтлек саклау өлкәсе лаеклы эшләде. Бу зур хезмәт өчен Рөстәм Миңнеханов һәр табибка рәхмәтен җиткерде. Хезмәтегезне агыныбыз, хезмәтегез авыр. Ходай Тәгалә үзегезгә исәнлек бирсен. Мы всегда рядом с вами. Рәмзилә Афиятуллина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Татарстанда тагын 6 кешенең коронавирустан үлүе ачыкланды. 5-се ир-ат, 1-се 62 яшьлек хатын-кыз. Ир-атлар арасыннан иң яшенә 43 тулган булган. Шул рәвешле үлүчләр саны 243-кә җитте. Узган тәүлектә республикада ковид диагнозы 87 кешегә куелган. Аларның 32-се хастаханәдә. Авыручылар арасында 18 яше тулмаган 2 бала да бар. Иң күп йоктыручылар Казанда 45 кеше. Нурлатта 9, Яршалыда 6 очрак. Россиядә соңгы тәүлектә 19290 кеше коронавирус йоктырган. Мәскәүдә 2382, Санкт-Петербургта 2116 очрак, күрше Удмуртиядә соңгы тәүлектә 184 кеше авырый башлаган, Башкортстанда 168, Чувашиядә 102 очрак теркәлгән. Татарстанда Спутник V вакцинасын 10742 кеше ясаткан, 1958 кеше икенче дозасын алган инде. Бу елларда Казанда 3 кеше йорт түбәсеннән төшкән кар өеме астында калып зыян күрә. Улы яшьтәге ир кешенең борыны, хатын-кызның умырау сөягесенә, яшүсмер егетнең баш мие селкенә. Алар барысы да ашыгыч ярдәм чакыртканнар. Хәзер бу хәлләрнең ни сәбәпле килеп чыгуын прокуратура тикшерә башлады. Алар кешеләр имгәнгән йортларның кайсы идарә оешмаларына каравын ачыклый. Чулпан Касыймова да бүген өстән төшәргә мөмкин булган бәләләрнең зурлыгын бәяләде. Снег может упасть в любом месте на голову человека. Роза Иванова экскурсия уздыручы. Кичә Казан үзәгендә туристлар белән йөргәндә алар өстенә диярлек кар төшә. Читкә сикереп калалар. Кисәтү язылган такталар һәм тасмалар да юк иде ди. Я сначала подумал, что там сбрасывают снег. Мин башта түбәдән кар аталар дип уйладым. Тирә-ягыма каранган арада тагын бер өлеше төште. Куркынган халык урыннан кузгала алмый торды. Көн кинәт җылыту сәбәпле инде зыян күрүчеләр дә бар. Казаннан 61 яшьлек ир-ат, 53 яшьлек хатын-кыз һәм 17 яшьлек егет. Өсләренә кар һәм боз сөңгеләре төшеп, төрле җәрәхәтләр алалар. Менә бу күңелсезлек килеп чыккан йортның берсе. Түбәдә кар күренмәсә дә, беренче катта урнашкан сәүдә үзәкләре өстендә ул байтак. С оконного отлива упал снег. Кар түбәдән түгел, тәрәзә карнизеннән төшкән. Без әлеге ир-ат белән элемтәгә кердек. Ул безгә карата бернинди дә дәгъва белдермим диде. Хәзер Казанда булган очракларны прокуратура тикшерә. Управляющие компании или собственники административных зданий. Идарәче оешма яисә административ бина хуҗалары түбәләрне кардан арындырганчы куркыныч урыннарны махсус тасма белән уратып алырга тиеш. Бу алар эше. Шуңа хакимият органнары тарафыннан тиешле контроль булу зарур. И ишеттек то, что менә как будто шундай җир тетрәгән кебек булды. Әлмәттә түбәдән төшкән кар иеме шул кадәр зур була ки, хәтта кешеләрне машинасыз калдыра. Автомобильләрнең түбәсе, капоты янчыла, тәрәзәләре ватыла. Бирдә яшәүчеләрнең идарәче оешмага дәгъвасы бар. Безгә булай диделәр, что сез бит күрдегез, что җылы тышта, то что кар төшергә может. Миндә инде ответка әйтәм, Карны бит без, наверное, чистартырга түгел. Без бит ай сайын түләп барабыз. Идарәче оешма әлегә бу хәл буенча безгә аңлатма бирмәде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы аларга гына ышанмаска киңәш итә. Машинаны йорт тирәләреннән ераккарак куярга, җәяүлеләргә сакланып йөрергә. Күпләр әлеге тасмага игътибар да бирмәде идарәче компания хезмәткәрләре. Алар аны куркыныч булган һәр җиргә куярга тырышабыз диләр. Мәсәлән, әлеге йортның түбәсеннән һәм балкон өсләреннән кар ишелү мөмкинлеге зур. Шуңа күрә йорттан ерактарак барырга кирәк. Синоптиклар әйтүенчә, иртәгә дә җылы булачак. Юлларда сак йөрергә кирәк. Чулпан Касыймова, Филүзә Хәмидуллина, Алмаз Зиятдинов, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Аларның эш гамәлләреннән 1300 кеше 2 миллиард ярым сумлык зыян күргән дип шикләнелә. Бүген Казанның Яңа Савин районы судында фон оешмасы җитәкчесе Анатолий Левада белән аның элеккеге хатыны Диана Әхмәтҗановага карата хөкем карарын укый башладылар. Алар фатир алыр өчен өлешләп акча кертүчеләрнең зур суммаларын үзләштерүдә шикләнелә. Нинди җәза биргә мөмкиннәр? Суд залыннан Рания Абдрахманова. Как ваше здоровье? Не дождутся. 67 яшьлек Анатолий Левада суд залына өеннән килгән. Сәламәтлеге какшау аркасында ул соңгы вакытта өй арестында. Шуңа бәйләп безнең сорауларга җавап бирүдән баш тартты. Оглашение будет занимать несколько дней.
5 ел буе барган тикшерү материаллары бихисап күп җыелган. Алар буенча Анатолий Левада белән аның элеккеге хатыны Диана Әхмәтҗанова 1300 кешене алдап, аларның акчаларын үзләштерүдә гаепләнә. Я вложилась в 2014 году. Мин 2014 елда МЧС торак комплексындагы 3нче йорт төзелешенә өлешләп акча түләдем. Шуннан 2 бүлмәле фатир алырга җыенган идем, әмма төзелеш бармагач, җинаять эше ачылганлыгы билгеле булды. Алданучылар исемлегендә һаман фатир көтүче Любовь Колесникова да бар. У меня в Казани был частный дом. Без Казанда шәхси йорт белән яши идек. Аны сатканнан кергән акчаны МЧС торак комплексыннан 3 бүлмәле фатир алуга тоттык. МЧС әлеге җинаять эшендә булган торак комплексларның берсе генә. Бу исемлектә Симфония һәм Царицыно калкулыгы да бар. Бүген гаепләнүчеләр халыктан өлешләп түләү турында килешү төзмичә генә башка схемалар һәм башка оешмалар аша акча җәлеп итә, әмма аны торак төзүгә тотмый дип шикләнелә. Килгән зыян 2,5 миллиард сум белән бәяләнә. Обвиняем в совершении преступления предусмотрено. Алар Россия җинаять кодексының 159 маддәсе буенча 3 җинаять кылуда гаепләнә. Бу вазифасыннан файдаланып зур суммада мошенниклык кылу. Без Анатолий Левадага гомуми режимдагы төзәтү колониясендә 4 елда 6 ай бирүне сорадык. Диана Әхмәтҗановага да шартлыча шул кадәр үк срок сорыйбыз. Ягъни тикшерү фаразлавынча, алар сатып алучыларга күп катлы йортның бер өлешен төзергә рөхсәт булмавы хакында да, түләнгән акчаның башка йорт төзелеше өчен файдаланылуын да әйтмәгән. Хәзер зыян күрүчеләрнең фатирларын дәүләт ярдәме белән башка оешмалар төзи. Быел алар тапшырылырга тиеш дип көтелә. Мы ждем квартир. Новоселье, ключей. Анатолий Левада 2017 елдан алып 1 ел тикшерү изоляторында утырды. 2018дән өй арестында. Димәк, гаепләүче як сораган вакыт калдырылса, әлеге 4 елда шул җәза срогы исәбенә керәчәк. Әлеге эш буенча суд карарын бүген әле яңгырата башладылар гына. Карарны 3 ай әзерләгәннәр. Ул 850 биттән гыйбарәт һәм аны әле тагын берничә көн укыячаклар. Димәк, шикләнелүчеләрне нинди җәзага тартачаклары атна ахырына гына билгеле булырга тиеш. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Автомобильләр өчен кырые күренмәс бөкеләр тудыра, машиналар газ үткәргечләргә зыян китереп, гадәттән тыш хәл чыгарга мөмкин. Безгә шундый борчу белән Казанның Вознесенская бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Салмачы, Привольная, Вишневка бистәләре халкы хәзер юлны күрше бистә аша салган, ә ул инеш аркылы һәм газ үткәргеч янәшәсеннән уза. Бу мәсьәләне хәл итү юлы бармы? Әле таң атмаган Вознесенский бистәсе урамнары трасса кебек янәшәдәге Привольный, Вишневка бистәсендә яшәүчеләр үзләрендәге транспорт бөксендә утырмас өчен безнең аша кыска юл тапты ди халык. Вознесение халкы белдергәнчә, әлеге юл ел сайын кыш башында барлыкка килә. Аны күрше бистәдә яшәүчеләр трактор белән аша һәм инде юлда очраган кайбер агачларны кисәргә туры килгән. Читтән килгән машиналар Вознесенский урамнарында бөкө китереп чыгара. Бүген әлеге хәлдән туйган җирле халык 2 бистәне тоташтыручы юл кишүенә килде. Беренчедән алар безнең экологияны нарушать итәләр. 6дан 7гә хәтлек аларның прям туктамыйча бер-берсе артыннан баралар. Бер йөзләп машина чыгалар. Когда одна машина в час, это одно. А когда... Бер генә машина булганда әле ул куркыныч түгел, ә инде 2 сәгать дәвамында машиналар агымын күргәч, борчыла башлыйсың. Чөнки монда газ үткәргеч уза, бер хәл булып, зәңгәр ягулыксыз калырбыз дип куркам. Ну, вы видите, что творится? Привольный, Вишневка бистәсендә яшәүчеләр бу юлдан чарасызлыктан барырга мәҗбүрбез ди. Салмачы юлы аша чыксак, балалар мәктәпкә, үзләре эшкә соңга калачак икән. Похоже, если машина прочистила, вы как сюда доехали? Трактор прошел, прочистил, дорога полевая. Әлеге хәлне күрсәтеп, бүген халык видео төшерә, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы чара күрергә чакырды. Направлено письмо. Әлеге мәгълүмат Совет районы хакимияте башлыгына чара күрү өчен җибәрелде. Без хәлне контрольгә алу өчен Нукса елгасына мобиль патруль төркемен җибәрүен сорыйбыз. Ләкин Казанның Совет районы башкарма комитеты моның белән килешми, бу участок су объектлары исемлегенә кермидиләр. Киләчәктән дә асфальт юлда барлыкка килергә мөмкин. Тик башта янәшәдәге газ үткәргеч мәсьәләсен хәл итү кирәк. Генеральным планом города Казани Казан шәһәренең генераль планы нигезендә автомобиль юлын киңәйтү күздә тотыла, ләкин аны куркынычсыз итеп эшләү мөһим. Башкарма комитеты аңлатуларынча, урыннан газ һәм этилен үткәргеч труба узалар. Газпром Трансгаз оешмасына карыйбыз. Әлеге оешмага бүген үзебезнең сорауларны юлладык. Хәзер әлеге проблеманың ничек хәл ителәчәге, аларның бу мәсьәләгә карашына бәйле. Руслан Хусаинов, Ильшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ата-аналар Казандагы спорт мәктәпләрен берләштерүгә каршы. Әлеге ниятнең мантыйгы кая һәм бу нинди югалтуларга китергә мөмкин? Тулырак Реальное время электрон газетасында.
Бүген Россия фәннәр академиясе академигі биология фәннәре докторы РСФСРның отказанган фән эшлеклесе Игорь Тарчевскийга 90 яшь. Бу уңайдан галимне Казан Кремлендә Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Президент Тарчевскийны истәлекле вакыйга белән котлый һәм фәнгә керткән өлеше өчен дуслык ордены белән бүләкли. Тарчевский Игорь Анатольевич, очень приятно. Для нас это большая гордость, что такие люди, как вы, стояли у истоков многих направлений в университете и в создании нашей Академии наук, нашей республики. Понимаете так, что орден Дуслык ордены халыклар арасындагы бердәмлекне үстергән өчен дә биреләдер. Бу юнәлештә үз өлешемне керттем дип саныйм. Мин әзерләгән 40 фән кандидаты арасында 10 төрле милләт вәкиле бар. Юбилярга Россия президенты Владимир Путин да котлау телеграммасы юллаган. Анда галимнең фән үсешенә керткән өлеше югары бәяләнә һәм хәзер яшьләр белән эшләве дә олы хөрмәткә лаек диелә. Татарстанда күчемсез милеккә ихтыяҗ арткан. Пандемия чорында республикада торак һәм башка төр биналар, җир участокларын күбрәк сатып алганнар. Бүген күчемсез милек реестрында 4 миллионнан артык объект исәпләнә. Әмма аларның бер өлеше теркәлмәгән. Бүген Росреестр һәм кадастр палатасының Татарстан буенча идарәсе еллык коллегиясендә бу эшне төгәлләү бурычы куелды. Утырыш Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә узды. Теманы Гөлнә Сайфетдинова дәвам итә. 2020 елда республикада миллионга якын объект теркәлә, 100 меңнән артык ипотека алына. Төзелештә өлешләп түләү базарында халыкның активлыгы арткан. Документларның 40% электрон тапшырыла. Бу пандемия тәэсире. Федераль законга үзгәрешләр кертелде. Росреестр хезмәткәрләре хәзер торак пунктлар һәм сәнәгать мәйданнарында эшләй, авыл хуҗалыгы җирләрендә теркәлгән административ хукук бозулар турындагы эшләрне карый ала. Элек законда актаплар булганлыктан, хукук бозучылар еллар дәвамында җаваплылыкка тартылмый иде. Шулай итеп, җирдә үз белдеге белән эшли башлаучыларны ачыклыйлар һәм җаваплылыкка тарталар. 7 мең тикшерүдән соң 5 меңнән артык беркетмә төзелә, 16 миллион сумлык штраф салынган. В ряде районов недостаточно организован муниципальный земельный контроль, что в свою очередь приводит к неэффективному использованию земельных ресурсов и выпадающим доходам местных бюджетов. Вы понимаете, о чем я говорю. Органам местного самоуправления совместно с федеральными и республиканскими структурами, управлением Росреестра, следует усилить контроль за использованием земель, в том числе и сельскохозяйственного назначения. Бердәм дәүләт күчемсез милек реестрын тулыландыруда шикләрне билгеләүдә мөһим. Муниципаль берәмлекләрнеке тулысынча ачыкланса, торак пунктларны тәгаенләү буенча әле эш 27%-ка гына башкарылган. К сожалению, ситуация с ними в республике. Бүгенгә 861 пунктның гына шикләре кертелгән, алар 3 меңнән артык. Территория зоналары буенча эш бөтенләй яксый, 13 меңнән 90 буенча гына мәгълүмат кертелгән. Документлар әзерләү акча җитмәгәнлектән тоткарлана. Надо будет заниматься этим вопросом. Это актуальная тема. Нагыз игътибар белән. Алда күбеш, җаваплы эш. Отсутствие в реестре сведений о границах приведет к невозможности нового строительства в 2024 году на неоформленных участках. А задача в этой части, вы знаете, поставлена президентом республики очень масштабно. Быел Татарстанда җир һәм күчемсез милек буенча бердәм мәгълүмати ресурс булдырылачак. Республика пилот төбәк тәҗрибәдә Әтнә, Яшелүзән һәм Питрәш районнары катнаша. Бердәм ресурс 11 федераль ведомство һәм хакимият органнары системаларын берләштерүне күздә тота. Кеше җир участогы турында барлык мәгълүматны бер урында ала алачак. Гөлнә Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстан яңа пилот проектта катнаша. Сыйфатсыз азык-төлек кертү куркынычы булган сатып алуларны Татарстанның сатып алулар буенча дәүләт комитеты белән берлектә Роспотребнадзор һәм Россельхознадзор идарәләре контрольдә тотачак. Бүген бу турыда коллегия утырышында әйттеләр. 2020 ел нәтиҗәләренә килгәндә Татарстанда 151 миллиард сумлык сатып алулар башкарылган. Нәтиҗәдә бюджет акчасының 4% экономияләнә. Барлык контрактларның 3/1 республика оешмалары белән төзелгән. Пандемиядә сатып алулар буенча комитет эшчәнлегенә йогынты ясый. Контракт системасы турындагы законга үзгәреш кертәләр. Алар буенча төзелештәге эшләргә дәгъва белдерү шартлары, штрафлар үзгәрә, шикаятьләрне читтән торып карый башлыйлар. Иң мөһиме контрольне көчәйтү. Это позволит нам Бу безгә намуссыз сәүдәгәрләрне һәм сыйфатсыз азык-төлек продукциясын китерүне контрольдә торга ярдәм итәчәк. Бигрәк тә бу лагерьларда мөһим. Проектны бер тармакта эшләтеп карагач, аны киңәйтү юлларында уйларбыз.
Февральдә беренче тапкыр Илхам Шакиров исемендәге премия тапшырылачак. Җәлил укулары конкурсына 40 меңнән артык иҗади эш килгән. Халыкара туган телләр көненә багышланган чаралар быел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы проектлары белән үрелеп барачак. Мәдәният, мәгариф министрлыклары, Татар конгрессы, гомумән төрле оешмалар әлеге нисбәттә нинди программа әзерли. Бүген бу хакта журналистларга сөйләделәр. Чаралар онлайнда, залларга җыелып та үткәреләчәк. Моннан тыш туган телләргә өйрәтү буенча яңа китаплар чыгарыла. Катнашучылар бу эшләр бер ел белән генә шикләнергә тиеш түгел дигән фикерне җиткерде. Бүгенгә кадәр хаталар бара. Һәйкәл яссаларда, элмә такталсаларда, ниндидер истәлек тактасы эзләрсә, һәр юнәлешне алып кара. Ни өчен шулай килеп чыга? Чөнки норматив правовой яклап без тиешле дәрәҗәдә мәсьәләне хәл итмәгәнбез. Һәм инде ул әлеге ел узса да дәвам итәргә тиеш, эшләргә тиеш. Бүген безнең илдә студентлар көне. Аның тарихы 18-нче гасырдан башлана. 1775 елның нәкъ 25 гыйнварында Елизавета I Мәскәү университетын оештыру турындагы указга кул куйган. Истәлекле көн уңаеннан бүген Владимир Путин студентларны шәхсән котлады. Аның белән видео элемтәгә илнең 8 шәһәреннән яшьләр чыга. Шул исәптән Казан медицина университеты студентлары да. Дәвалау факультетыннан Алина Гараева Россия президентыннан тулай торакларны төзекләндерү мөмкинлеге белән кызыксынды. Владимир Путин 2024 елга кадәр бу эшләргә 27 миллиард сум акча бүлеп бирелүен җиткерде. Ремонтка төбәкләр үзләре һәм профессиональ кадрлар белән кызыксынган зур предприятиеләрдә кушылуы кирәк ди президент. Она стала более острой, даже, может быть, реновация. Да? Конечно, там какие-то объекты уже, наверное, невозможно ремонтировать, их нужно просто сносить, или это должна быть настолько глубокая реновация, да, что она должна создавать совершенно новую среду обитания, что называется. Вот обязательно будем по этому пути двигаться, нет никаких сомнений. Буду всячески способствовать тому, чтобы это делать большими темпами даже, чем и до сегодняшнего времени. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов студентларны үзенең Инстаграмында котлады. Республиканың беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән бергә төшкән фотосурәтен куеп, шаярулы сүзләр яза. Инстаграмда утыручы яшьләр президентның юмор хисен бәяләп, лайкларын жәлләмәде. Татьяналар көнендә традиция буенча ел студенты премиясын алучыларны ачыклыйлар. Бүген пирамида күңеләүче үзәгендә республика дәрәҗәсендәге премияны тапшыру тантанасы үтте. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Әлеге чара 16-нчы тапкыр уза. Республиканың 25 югары уку йортыннан 354 гариза кабул иткәннәр. Ел студенты булу өчен ничек укырга һәм ничек җиңәргә кирәк? Актив яшьләр белән Илдар Сафиуллин аралашты. Бүген монда республиканың барлык югары уку йортларыннан да командалар килгән. Файда аларның кайфын шаян ТВ яшьләре күтәрә. Сәхнәдә дә студентлар, залда да. Татарстан президенты үзе дә студент елларын искә төшереп, тантанадагыларны бәйрәм белән котлады. Һәммәгезгә дә уңышлар, исәнлек, саулык. Гел шулай матур булыгыз, гөрләп торыгыз. Бәйрәмләр сезне. Казан дәүләт медицина университеты отрядының командиры Азалия Әхмәтшина командалар арасындагы конкурста катнаша. Кышкы сессия тәмам, әмма ял итәргә вакыт юк ди. Ул хастаханәдә эшли. Мин 7-нче больниста эшләдем, кызыл зонада да эшләдем. Эшләдек тә волонтер иттек, лекарстваларны пациентларга игә алып килдек. Вот хәзер көнгә дә без шулай йөрибез, булышабыз. Республика дәрәҗәсендәге чара 16-нчы тапкыр оештырылган. 354 катнашчы ел студенты исеменә дәгъва кыла. Монда ел саен да кыйснашырга була. Талант бар икән, чикләүләр юк. Мин беренче тапкыр катнашмын. Теге елда мин бу номинациядә лауреат булган идем. КФУда 2019 елда шул номинациядә мин җиңдем. Без вообще Татарстанның бөтен сферасында да катнашабыз. Үзебез без медицина университетыннан bütün мероприятияларда медицинское сопровождение булып катнашабыз. Ел студенты премиясында гран-при иясын Рөстәм Миңнеханов үзе игълан итте. Залда утыручылар тын да алмыйча җиңүче фамилиясын көтә. Кто же стал обладателем гран-при? Так, Нургалиев. Гран-прига Казанның Тимирязев исемендәге инновациялар университеты студенты Дамир Нургалиев лайык. Җиңүчеләр 30 мең сум акчалата премия һәм Россиянең теләсә кайсы югары уку йортында белем алу өчен грантка да ия. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур итсен, исән-имин булыгыз.
Сейчас правильно отдыхать у себя. Климат свой, родная среда, настоящий комфорт, все экологично. Все вопросы решат при мне лично. Медицина, бассейн, лечение подобрано. Здесь лучшие кадры персонала собраны. Телефон 386398. Здоровье и силы обратно привозим. Санатории компании «Татнефть». Курс на здоровье. Поможем справиться с похмельем, очистим организм от алкоголя, полностью перезагрузим вас. Клиника Панацея, 207 32 77. Анонимно. 29-30 гыйнвар Татар дәүләт әкият Курчак театрында премьера. Илгиз Зәйниевның Шүрәле яңа фантазия спектакле. Хореография, Курчак театры һәм драма юнәлешләрен берләштергән фэнтези. Мәдәният сагында торучы заман Шүрәлесе сезне үз дөньясына чакыра. 9 февраль Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында Агыйдел дәүләт җыр бию ансамбле туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел уңаеннан 8-нче сезон концерт программасында тәкъдим итә. Рәхим итегез. Исәнмесез, бу атнада хаватырышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сусмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар гыйнвар азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең үҗде проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил мастер 267-166. Без иң яхшы табибларны чит илләрдән эзләргә күнеккән. Әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Ост медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Ост медицина үзәгенә рәхим итегез. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Ә менә хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда булытлы көн, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемнәр көтелми, температура 1 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелиевскида урыны белән кар явачак, 2 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта кыска вакытлы кар явачак, 3 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, 1 градус салкын. Чистая Нурлатма Шермешәндә болытлы, 3 градуска кадәр суыта. Төнлә республикабызда 5 градуска кадәр салкын, юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Үз фатирыгыз турында хыялланасызмы? Гранд төзелеш компаниясының Горд Парк Новый Горки торак комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Кирпичтән төзелгән йортта сыйфат белән эшләнелгән фатирлар сезне көтә. Казандагы телефон 2677-677. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2677-677. Да где они? Эти границы! Если делать по уму, в БТИ пора ему! Определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Татарстанның техник инвентаризация бюросы кадастр эшләренең бөтен түрен башкара. Өйгә кереп яши башлысы гына кала. Телефон 8-833-14-76. Мәркәзебез Казанда болытлы, көндез 0-2 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%, җирнең магнит кырым тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Варикоздан бөтенлегә авыртусыз тиз котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы Варикоза нет лазер хирургия клиникасына мөрәҗәгать итегез. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. Диагностика у флеболога СУЗИ всего 750 рублей. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского, 212 20 40.